Әле көн ачылып кына килә, шуңа да карамастан барлык сәүдә нокталары гөрли. Шәһәр халкы үзенә кирәкле продукцияны сатып алу белән мәшгуль. Иң зур сорау Нурлат шикәр кымына. Халык шатланып китеп алды бу ярминкәләрне. Менә бәяләре ничек, нәрсә алдыгыз үзегез? Үзебез писок алдык, Нурлат шикәр заводыныкын алдык. Бәяләре ярыйсы түзәрлек шамалы. Безнең пенсионерларга шул кирәк. Ярминкәдә Нурлат элеваторы, Южная хуҗалыгы, Ирис агроразвитие, Тулпар агро хуҗалыклары халыкны бөртеклеләр һәм ит белән тәэмин итте. Бәрәңге запасы туплап калырга теләүчеләр Сөләйманов крестьян фермер хуҗалыгының сәүдә ноктасын уратып алган иде. Картофель взяли, мясо взяли. Все очень дешево. Башка ярминкәләрдә аермалы буларак бу юлы сатуга ит продукциясе күп куелган иде. Авыл җирлекләре оештырган сәүдә рәтләре дә продукцияның муллыгына сыгылып торды. Сайлау мөмкинлеге зур булгач, җаныңа ошаганын алырга мөмкин. Ярминкәләр яхшы бара, әйбәт бара. Кем алабыз? Канәгать бәяләрдән. Светлана Егорова һәр ярминкәне көтеп ала икән. Сатуга куелган продукцияның муллыгы ошый аңа. Район мәдәният бүлеге талантларының концерт программасында яратып карый икән. Конечно, нравится. Здесь все очень дешево. Ярминкә бик ошый, биредә кибеткә караганда арзанрак, ассортимент табай. Аннан мин бирегә килеп музыка тыңларга яратам. Я только еще из-за музыки так прихожу. Шәһәр халкы ярминкәләрне көтеп ала. Иң арзан бәядән үзеңә кирәкле авыл хуҗалыгы продукциясен юнәлтергә була биредә. Сәүдәнең иң кызган чагында аның барышы белән район башкарма комитеты җитәкчесе Равил Кузеров та танышты. Частырак кирәктер була. Шәһәр халкы бу юлы да ярминкәдән канәгать калды. Ни дисәң дә, моннан беркем дә буш кул белән кайтып китми. Бәяләр арзан, кесәгә суарлык түгел. Авыл хуҗалыгы продукциясе ассортименты да бай. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, көзге ярминкәләр алга таба да оештырылачак.